Район мәктәпләренең башлангыч сыйныфлар укытучылары арасында үткәрелгән конкурсның максаты укытучыларның милли һөнәри осталыгын күтәрү, иҗади педагогларга ярдәм итү. Бәйге Мөслим гимназиясенең 2нче Б сыйныф укучылары әзерләгән юмореска матур чыгышлар белән башланды. Зур кеше дигәннән сөдүскәшкә буласың. Мин мәсәлән бизнесмен. Мин милләте мөгаллиме бәйгесе безнең районда беренче тапкыр үткәрелә. Ул инде безнең башлангыч сыйныф укытучылары өчен. Монда инде аларның педагогик активлыгын күрсәтү инде, аларның сәләтләрен ачу. Конкурста Мөслим гимназиясе, Мөслим лицейы, Әмәкәй, Татшуран, Яңауса, Морибүләр, Олышакмак, Метрей, Түбән Табын коррекция интернат мәктәпләреннән барлыгы 10 укытучы көч сынашты. Бәйгене Мөслим гимназиясенең башлангыч сыйныф җитәкчесе Ләйсән Фәхретдинова алып барды. Мин инде үзем 34 ел башлангыч классларда эшлим. Эшләү дәверендә инде башлангыч сыйныф укытучысының төрле яклап камилләшкән, төрле яклап иҗади сәләткә ия булган укытучылар булырга тиеш. Һәм бүгенге үткәреләсе бәйгедә шушы максаттан чыгып эшләнде. Мин милләтем мөгаллимәсе бәйгесендә катнашабыз. Мин дә шушы бәйгедә катнашу өчен килдем. Бу район тарихында беренче генә мәртәбә. Монда инде без 9 бәйгедә катнашучы. Мин башлангыч сыйныфларда 32нче елымны укытам. Башлангыч сыйныф укытучысы булу өчен аларга әти дә булырга, әни дә булырга, аларны чын күңелдән яратырга кирәк. Мин милләтемнең укытучысы бит инде ул. Менә шундый башланып китте шундый конкурс. Башлангыч сыйныфлар укытучыларына инде бу җаваплы конкурс. Мин инде аңа җиңү телим, бары тик үземнең укытучыма һәм инде башка укытучыларга да шушы конкурста үзләренең көчләрен матур гына итеп сынашырга уңышлар телим. 5 төрле юнәлештә визит карточкасын тәкъдим итү, мастер-класс үткәрү, иҗади конкурс, матур язу, балалар язучыларының иҗатын өйрәнү буенча уздырылган сынауларда укытучылар сынатмады. Бәйгедә кем җиңүче булуы мөһим түгел, иң мөһиме биредә җиңелүчеләр юк. Моңа дәлил хезмәттәшләрнең хөрмәте, ата-аналар ышанычы һәм укучы мәхәббәте. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.